Экстремизм, терроризм, ішушілік, наркомания бүгінгісі күнде бүтін ил көлемінде глобаль проблемаларының бірсі болып тұра. Біз енді китапханашыларының шушы юнәлішті іші бір ішіміздің бір юнәліші болып тұра. Біз енді ел дауамында мына шушы юнәлішті түрлі шаралар өткерәбіз. Ел башында енді білгішлер шақырып, үзәк хастаханадан, мәшеттен, психологларны шақырып, полиция қызметкерлерін шақырып, түгәрәк үстәл артында сөйләшү үткәрдік. Анда енді Актаныш урта мәктәбінің бірінші, екінші мәктәп оқушылары, шулай технология техникумы оқушылары катнашты. Һәм шушында оқушыларға яшьләрнең бір шыған сұрауларына жауап беругә тырыштык инде. Китапханәчеләр буларак инде һәр бер чарага менә шундый китап күргәзмәлекләре эшләп куябыз инде. Экстремизм, терроризмга юл юк дип атала. Монда инде шушы теманы ачыклаган барлык төр китапларны без тәкъдим итәбез инде. Экстремизм, терроризмга профилактика буенча, наркомания, ничек итеп сәламәт яшәү рәвеше, ничек итеп дөрес юлдан барырга, ничек итеп кыек юлдан атламаска яшьләргә, ничек итеп матур тормыш алып барырга, менә шушы темаларны ачыклаган китапларны тәкъдим итәбез. Әлбәттә инде һәр китап күргәзмәсенең цитатасы була, аның төп шушы китап күргәзмәсен ачып бирә торган матур цитаталар алабыз инде. Һәм ел дәвамында мәдәният паркына чыгып, менә шу темада бер чыкканда экстремизм, терроризм буенча, икенче чыкканда наркомания, алкоголизм буенча китаплар белән чыгып, халык белән, Актаныш халкы белән аралашу сәгатьләре үткәрәбез. Монда инде төрле темада җанлы сөйләшүләр алып барабыз. Мини-викториналар, экспресс-викториналар үткәрәбез. Һәм китапханәчеләр буларак, әлбәттә инде рекомендательный списоклар эшлибез. Безнең һәр бер чарага тәкъдим итү исемлеге эшләнелә. Анда инде, мәсәлән, китап укучы килеп керә китапханәгә, менә шу темадагы китаплар юкмы дигән очракта без шушы списокны күрсәтәбез һәм шушы списоктан карап инде алар нинди китаплар кирәк, үзләренә сайлап алалар. Һәм әлбәттә инде буклетлар эшлибез, экстремизмга да бар безнең, наркоманияга да бар, алкоголизм буенча да, бүтән төр буенча да, сәламәт яшәү рәвешенең бүтән төре буенча да безнең буклетлар эшләнелеп куелган. Безнең планнарыбыз зурдан инде район буенча менә шу экстремизм, терроризм, наркомания, алкоголизм буенча викториналар игълан итәргә, рәсем конкурслары игълан итәргә планлаштырып торабыз.